Сабадыл Кынары телевидениесында атна информацион программасын башлайбыз. Хәерле кич, исәнмесез безнең бүгенге чыгарылышта. Табыннарыбызны байытучы, сыйлы итүче авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре уңыш бәйрәменә җыелды. Үзара салым үзебез өчен. 18 ноябрьдә референдумнар узачак. Татар егетен милли көрәш бизи, иң-иңнәр көрәш майданында бил алышты. Бүген 9 ноябрь көнне иртәнге якта Саба муниципаль район советының чираттагы утырышы булып үтте. Тулырак алдагы материалда. Бүген Саба муниципаль районы советының чираттагы утырышы булып узды. Утырышның беренче көн тәртибе буенча 2019 елга һәм 2020-2021 елларның планчырына Татарстан Республикасы Саба муниципаль районының социаль-иктисади үсеше фаразы турында башкарма комитет җитәкчесенең экономика буенча урынбасары Марат Бахманов сөйләде. Шулай ук депутатларга беренче укылышта 2019 елга 2020-2021 елларның планчырына районның бюджетын финанс бюджет палатасы рәисе Шамсун Сунгатов җиткерде. Утырышта Саба муниципаль районы уставына үзгәрешләр, хезмәт турындагы нигезләмәгә үзгәрешләр, балык булмаган балалар белән эшләү һәм аларның хукукларын яклау комиссиясе нигезләмәсенә үзгәрешләр кертү турында юридик бүлек начальнигы Альберт Миннекаев җиткерде. Һәр тикшерелгән карар проектын депутатлар бер тавыштан кабул иттеләр. Игенчесен күреп җир сөенә. Кичә район мәдәният йортында ил табынын байытучы, иң кадерле ризык, икмәк үстерүче фидакар җир кешеләрен, игенчеләрне хөрмәтләделәр. Традиция буларак үтә торган чарада республикадан килгән кунаклар да катнашты. 2018 елның кыр эшләренә йомгак ясауны үз ичен алган бәйрәм кичәсенә хуҗалык җитәкчеләре, белгечләр, иң алдынгы игенче механизаторлар җыелган иде. Һәр барчасын сәламләп район авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе җитәкчесе Гафур Хәсән чыгыш ясады. Игенчеләрнең куйган хезмәтенә зур бәя бирде. Үстерелгән игеннең уңыш чыгышы быелгы урак кампаниясында уртача 28,1 центнер тәшкил иткән. Шул ук вакытта җитәкче зур суммага техника паркы яңартылуы, төзелеш эшләре башкарылганлыгы хакында да хәбәр итте. Игенчелек тармагы табигать шартларына нык бәйләнгән. Соңгы 2 елда май-июнь айларында һава температурасы чагыштырмача түбән булуы күзәтелде. Июнь айларында тулы кояшлы көннәр аз булды. Язгы кыр эшләре югары сыйфат белән һәм кыска срокларда үткәрелсә дә, үсемлекләрнең үсеше тоткарланды. 16 июньнән соң гына һава температурасы +20 градустан югары күтәрелә башлады. Явым-төшемнәр май-июнь айларында күпьеллык уртача күрсәткечләрдән кимрәк булды. Бу барлык авыл хуҗалык культураларының үсешен тоткарлады һәм күпьеллык үләннәрнең беренче чабышы өлгерешен соңгарак калдырды. Билгеле, игенчелектә уңыш чыгышы барлык агротехник чараларны төгәл һәм үз вакытында үтәүдән тора. Хуҗалыкларда булган барлык техниканы төзек хәлдә тотып, ягулык майлау материалларын, запас частьларын үз вакытында булдырып, районда булган 75 бирдек ашлыгы комбайны һәм 19 үзйөрешле чапкыч урып җыю эшләренә кабул итү комиссиясе аша үткәрелде. Урып җыю 31 июльдә Шытсу хуҗалыгында борчак һәм арыш сугудан башланып китте. Барлык башкарган эшләребезгә бердәм рәвештә алдынгы уңган булган хезмәткәрләребезнең белгеч җитәкчеләренең уртак тырышлыгы. Бүгенге тантанада тирән рәхмәт хисләре белән районыбызның барлык игенчеләрен, хөрмәтле ветераннарыбызны чын күңелдән тәбрик итәм. Барчабызга исәнлек, саулык һәм уңышлар һәрвакыт юлдаш булсын. Фидакар игенчеләрне республиканың авыл хуҗалыгы министры урынбасары Тәлгат Таһирҗанов та тәбрикләде. Аларның хезмәтен югары баскычка күтәрде. Республикада җир эшләрендә иң көчле егәрлекле техника бары Саба районында гына дип билгеләп үтте ул. Бүгенге көндә авыл хуҗалыгында Татарстанда барлыгы 65 мең кеше эшли. Кайчандыр ул 3,5 миллион халыкның. Кайчандыр 40% булган сугыштан соңгы елларда. Шуңа күрә сез бик әз, әмма бик осталар. Хәзер яңа техникалар китте. Алар әлбәттә үзенчәлекле, ул мощный, һәм дә шул ук вакытта катлаулы техника. Шуңа күрә сезнең белемле булуыгыз, эшне вакытында җиренә җиткереп эшкәртүегез, ул бит күренеп тора. Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов исә үз чыгышында районыбыз игенчеләренең хезмәте белән горурлануын белдерде. Безнең менә бүгенге эш нәтиҗәләре ул беребез аңлап эшләү. Беренчедән, үзебезнең райондагы җитәкчеләр
үзенең хезмәткәрләре белән шундый уңышларга килделәр. Мин уйлыйм, әле киләчәктә бу уңышлар яхшырак та булыр дип, нәфсез бер вакыт яшәргә ярамый. Һәм инде алга нинди ният куясың, шуны аласың дигән кебек, үзебезгә авыррак планнар алып, тәэминдаларны җиңелрәк үтәргә язсын. Сезнең зур хезмәтегез өчен бик зур рәхмәт. Алдынгыларны тәбрикләү Татарстан Республикасы Авыл хуҗалыгы министрлыгының мактау грамоталарына һәм атказанган исеменә лаек булучы хезмәт ияләреннән башланды. Сабай җәмгыятенең сатыш бүлекчәсендә күп еллардан бирле зоотехник эшен башкаручы Васил Миннебаевка нәкъ менә шул мактаулы исем Татарстан Республикасының атказанган зоотехника медале тапшырылды. Мин үзем күп еллардан бирле шушы сатыш бригадасында эшләдем инде, зоотехник булып, башта зафир булып эшләдем инде. Шуның 25 ел инде башта тегин эшләдем. Аның калган яллары шул зафирме, зоотехник селекционер булып эшләдем. Быел елда безнең сөт алу буенча инде 12%-ка үтәп барабыз. Узган елга караганда, түгел, бу соңгы 10 елда гел безнең плюс белән барабыз инде. Алга таба ел сайын күтәрелешкә. Менә бу елдагы бер сыерга сөтне bu 10 ayga 6532 litr sağып алган 2 килограмм. Инде хәзер безнең тагы 7700 тирәсе белән Алла берсә елны тамамлаган дип торабыз. Бузау алуда алдагы елга караганда 92 башка артык. Привиз алудагы 853 грамм белән уртача барабыз. Булай тирешлектә үзебезчә тырышып, барлык тирешләр белән бергә киңәшеп, бергә аңлашып, шулайтып эшлибез. Җитәкчеләр авыл хуҗалыгы белгечләренә почет грамотлары, район башлыгының рәхмәт хатлары, ашлык суктыруда, уруда югары күрсәткечләргә ирешкән комбайнчыларга, алдынгы ашлык ташучы шоферларга, терлек азыгы әзерләүдә эшләгән комбайнчылар һәм шоферларга рәхмәт хатлары тапшырды. Айрат Галимуллин һәм Рөстәм Газизҗановлар зур егәрлекле Джон Дир комбайннарында быел да иң күп ашлык суктыручылар. Хезмәтеңне яратып башкарганда һәм чын җир кешесе булганда гына эш уңыш китерә диялар. Уңыш быел елына карата бигрәк булды инде ул. Наша җилләре бар, яңа җилләре бар. Зардан түгел инде. Джон Дир комбайнда эшлибез инде күптән. Бигрәк комбайнда инде 24 мең ашна утырдык инде. Зарплатларын, түләүләрен вакытында биреп баралар. Әзрәк рабочийларга түләү булгач бит стимул әйтим булсаң инде. Акча эшлибез инде тырышабыз. Шул комбайннарга килгәндә, комбайннар яхшы. Бәк ватылмыйлар, вакытлары була инде. 2 комбайнга көнгә бер 80-70 алып була инде. Эшләп торганда ватылмыйча погода булганда. Бәйрәм кичәсенә заманында икмәк үстерүдә зур эш башкарган ветеран игенче механизаторларны да, аларга алмашка килгән яшь хезмәтчәннәрне дә чакырып бүләкләделәр. Хезмәт алдынгыларын тәбрикләү тантанасыннан соң алар өчен Айдар Файзрахманов җитәкчелегендә Татарстан Республикасы фольклор музыкасы дәүләт ансамбле концерт программасы тәкъдим итте. Үзара салым үзебез өчен. Моның шулай икәнлеген халык инде күптән аңлады. Киләсе атнаның якшәмбесендә, ягъни 18 ноябрьдә авыл җирлекләрендә үзара салым җыю буенча референдумнар узачак. Район күләмендә һәр җирлектә дә күрсәтеп сөйләрлек эшләр бихисап. Аның ярдәме белән юллар салына, зиратлар төзекләндерелә, су үткәргечләр яңартыла, урамнар яктыртыла. Бу атнада безнең иҗат төркеме Саба шәһәр җирлеге башлыгы урынбасары Расих Хасанов белән 2018 ел өчен җыелган акчаларның максатчан тотылышын күзәтеп кайтты. Теманы Раила Галявина сюжеты дәвам итә. Саба шәһәр җирлеге башлыгы урынбасары Расих Хасанов иңелек авылдашларга рәхмәтле. Җирлек кабул иткән һәр карарга да халык аң белән якын килә ди ул. Үзебезнең Саба халкына бик зур рәхмәт. Вакытында референдум менә булганнан соң алар тиешле көннәрдә тиешле срокларда вакытында акчаларын китереп түләделәр. Идәтә безнең 10-12 кеше генә, алар инде теге бакыйлыкка күчкән кешеләр генә түләмичә калды. Шундыйлар гына безнең почти 100% белән халык акчасын китереп түләп бетерде. Бик зур рәхмәт аларга. Референдум программасының уңай ягы бер кешелек урамга да юл килә. Менә бу Тукай урамы уңаендагы тау өстендә урнашкан ике хуҗалыкка быел таш юл ясалган.
Бекет урамы тықырығында да ике хужалык нихаят юллы булган. Ә менә шушы 28 ай йортында яшәүчеләрне гомумән дә бәхет баскан. Аларның бер үзләренә 200 метрдан артык арага таш юл түшәгәннәр. Тукай урамыннан Бекетка елга аша чыга торган басма да халык акчасына башкарылган эш. Дөрес, ул 2017 ел хисабына кергән. Закир Юсупов урамы адресы буенча да ике хужалык капка төпләреннән хәзер 110 метр юл уза. Шуннан ары китеп 56 метр үзәк урамга чыгу өчен тротуар эшләнә. Колхоз урамы тыкырганда яшәүче бер хужалыкка 100 метрдан артык вак таш түшәлгән юл килә. Мәктәп урамыннан менә шушы йортларда яшәүчеләрдә дә хәзер юл мәшәкате юк. Саба үзәгендәге бу тыкрыкларга юл салу эшләрен Балтач районы юлчылары башкара. Саба поселениесендә 16 тыкрык әле безнең балчык килеш, вакташ түшәлмәгән иде. Менә быел безнең 7-сенә инде 3 километрдан артыгына вакташ түшәдек. Алар инде асфальтка әзерләнделәр. Икенче елларга мөмкинчелек булса сразу асфальт җаярга дип, под асфальт сразу әзерләнде инде булар. 7 тыкрык, ул 1,650 меңлек һәм 3 километрдан артыкка эшләнелде инде. Быел референдум акчалары белән иң күләмле эш Сабаның Җәмик мәчете артыннан төшеп китә торган елга уңаенда башкарылган. Монда бүгенгә кадәр кызу эш кайный. Бу яктагы халык безнең Совет, Октябрь бу яклар безнең халыкның 3тән 1 шушы якта тора. Аларга төшеп менеп йөрү өчен бик уңайсыз, авыр иде. Шунлыктан инде уйлаштык та менә шушында километрдан артык үзегез күргәнегезчә халыкка уңайлы булган, басма тимердән басма салырга булды. Бик зур рәхмәт әйтәсе килә Татмелиорация җитәкчесе Талипов Илдус абыйга һәм аның кул астында эшләүчеләргә тырыштылар, молодцы. Менә бу безнең инде 3 миллионлык эш булды. Яңа баскычлардан кешеләр файдалана башлаган инде. Рәхмәтләрен безнең аша җиткерделәр. Живу здесь, по улице Советская, 52. У меня ребенок инвалид. Ребенку было очень тяжело ходить по этой грязи. Ноги у нее плохо ходят, поэтому сейчас стало намного легче, чище и удобно ходить. Но вот лестницы вот эти чуть-чуть высоковаты. Ну а так все хорошо. Спасибо большое за ваши работы и что так хорошо все обустраиваете наши сабы. Ленин урамында торам. Бу юллар безгә бик кирәк, без яз көз бик килмәдек, юллар пычракка батып, шумып җиридек. Хәзер бик әйбәт, уңайлы, чиста, йөрергә бик рәхәт. Рәхмәт Рәис Нургалиевичка, авыл советларына. Без бик рәхмәтле. Быел шулай ук җәй дәвамында Сабаның беренче зиратына туялар да үзара салым акчасына утыртыла. 1000нән артык агач аларның тамыр системаларына су китереп тору өчен җир астына күмеп калдырылган 1 километрдан артык шлангларга 3 миллион 300 мең сум акча сарыф ителә. Ә инде биредән алынган тимер коймалар Уртасаба авылындагы иң борынгы зиратка күчерелә. Моның өчен халык акчасының 720 меңе тотылды ди Саба шәһәр җирлеге башлыгы урынбасары. Авылның бу зираты ерак тарихлы. Андагы каберлекләр 1700-1800 елларга карый. Ел дәвамында үзара салым акчаларына җирлегебездә менә шундый эшләр башкарылган. Барысы 10 миллионнан артык суммадагы акчалар белән исәпләнә. Дөрес, әле җирлектә планда торучы эшләр тагын да бар. Аларны гамәлгә ашыру өчен финанс чыгымнар киләсе ел референдум акчаларына йөз тота. Һәм референдум көне алдагы атна якшәмбесенә 18 ноябрьгә билгеләнгән. Саба шәһәр җирлеге буенча барысы 6756 кешедән 300 сум үзара салым акчасы җыеп алырга кирәк булачак. Бу суммага 4/1 исәбе белән хөкүмәт субсидиясендә кушкач 10 миллион 100 меңнән артык акча җирлектәге эшләр өчен казнада торачак. 18 елда даган безнең 19 ел өчен инде халыкны чакырып калам шушы референдумга. Аның суммасы үзгәрмәде. 300 тәңкә, шул 300 тәңкәне референдумнан соң вакытында түләсәк, алга таба даган безнең шушындый матур эшләр эшләнер Алла берсә. 2019 елда башкарыласы эшләр планы инде бүгеннән билгеле. Шуларның берсе үзәк урамда Бөек Ватан сугышында үлгәннәрне искә алып торучы билгесез солдат һәйкәлен алыштыру. Бирегә бронзадан яңа солдат сыны куелачак.
10 ноябрь батырлык, кыюлык, намус һәм хезмәт вазифасы көне. Гражданнарның иминлеге, илебезнең тынычлыгы һәм законның үтәлеше иң беренче чиратта полиция хезмәте һөнәренә бәйле. Иртәгә Россия президенты указы нигезендә эчке эшләр органнары хезмәткәрләре көне билгеләп үтелә. Бу уңайдан игътибарыгызга Россия эчке эшләр министрлыгының Саба районы буенча бүлек начальнигы, полиция полковнигы Васил Исмәгыйлевның бәйрәм котлавын тәкъдим итәбез. Безнең инде 10 ноябрь элеклектән Совет милициясының бәйрәме, профессиональ бәйрәме буларак билгеләп үтелде. Әмма ләкин инде безнең полиция күчкәннән соң, полиция структурасына күчкәннән соң, бу бәйрәмнең бераз исеме үзгәрде. Ул эчке эшләр органнары хезмәткәрләренең профессиональ бәйрәме, һөнәри бәйрәме буларак билгеләп үтелә башлады. Инде минем бу турыда әйткәнем бар, безнең структурасы үзгәрсә дә, исеме үзгәрсә дә, аның төп максаты, төп җисеме шул булып кала бирде. Безнең төп бурычыбыз ул әлбәттә инде җинаятьчеләрне эзләү, җинаятьчеләрне булдырмау, булганнарның ачылышын тәэмин итү, һәм безнең тәртип саклау бурычы калып бара. Әгәр дә инде безнең берничә генә сүз әйтеп китәбез икән, статистика буенча инде безнең бүгенге көндә менә шушы көнгә 148 җинаять теркәлде районыбыз биләмәсендә бүгенге көндә. Аның ачылышы начар түгел, ул 94,4% тәшкил итә. Инде структурасына карап берничә генә сүз әйтәсем килә. Анда инде 10% гына шушы булган җинаятларның авыр һәм бик авыр җинаятлар тәшкил итә. Калган 90% ул җиңел һәм уртача булган авырлыктагы җинаятлар. Бу инде начар түгел, структурасына тагы бер мәртәбә тукталып әйтәсем китә. Инде бүгенге көндә шушы көнгә бик авыр җинаятлар, ул да булса үтерү, көчләү, талау шикелле җинаятлар бик күпкә алдагы еллар белән чагыштырып караганда кимеде. Әмма ләкин кызганычка каршы урлау һәм мошенник фактлары кызганычка каршы артты. Әйткәнемчә, инде безнең статистика начар түгел, республика уровенендә, безнең эчке эшләр министрлыгы уровенендә бүгенге көндә безнең шушы нәтиҗәләребез иң яхшы нәтиҗәләрнең берсе санала. Безнең районыбыз эчке эшләр бүлеге республикада да иң яхшы подразделениянең берсе булып билгеләп үтелде безнең министр тарафыннан. Инде киләчәктә дә безнең әйтүемчә начар булмас, елны без матур итеп тамамларбыз дип әйтәсем килә үзебезнең нәтиҗәләрне, чөнки минем артымда шушы әйтерлек сүзем бар, нигезем бар, безнең күрсәтерлек хезмәтебез бар. Минем инде нигезем шул, иң беренчесе, минем бик яхшы профессиональ коллективым бар. Минем инде артымда башка хукук саклау органнары, безне һәрвакыт ярдәм итеп тора торган этик прокуратура хезмәткәрләре, суд хезмәткәрләре, башка хукук саклау органнары бар. Хукук саклау органнары белән берлектә шушы юнәлештә эшли торган җәмәгать оешмаларыбыз, ул менә ДНД әйтик, безнең менә балик булмаганнар белән эшләр комиссиясе һәм башка менә шушындый комиссияларыбыз бар. Минем артымда бик ярдәм итеп тора торган безнең менә шушы хукук саклау органнарын оештырып алып баручы безнең район администрациясе Раис Нургалиевич бар. Һәм әлбәттә безнең менә хезмәт яратучы үзебезнең Саба район халкы бар. Мин шушыларга ышанам һәм менә оптимист рухта әйтәсем килә, без елында матур итеп тамамларбыз, матур итеп районыбызда тәртип сакларбыз, халык матур итеп эшли дә алсын, ял да итә алсын өчен бөтен булганлыгын эшләрбез дип әйтәсем килә. Инде менә бәйрәм белән котлап, әлбәттә инде теләкләргә килгәндә мин үземнең менә коллективны, әлбәттә коллективта эшләүче кешеләремнең, хезмәткәрләремнең гаиләләрен, үзебезнең менә эшләп чыккан ветераннарыбызны барсында шушы профессиональ бәйрәм белән чын күңелемнән котлыйм. Әлбәттә инде аларга менә эшләүчеләрне эшләрендә сабырлык, әлбәттә уңышлар телим. Сәламәт булсыннар, сау булсыннар, уртасыннар. Һәм әлбәттә инде гаиләләрендә бәхет булсын, матур итеп яшәсеннәр. Профессиональ бәйрәм белән, хәйри белән барсында котлыйм. Рәхмәт сезгә. Көзнең озын яллары спорт чараларына бай булды. Айрыша татар халкының милли көрәш ярышлары көчле ир-атларны бергә туплады. 3 ноябрь көнне Олы Шыңар авыл җирлегендә Татарстан Республикасының спорт мастеры Салават Гайнанов истәлегенә беренче ачык турнир уздырылды. Чарадан әзерләнгән сюжетка күз салыйк.
Көрәш ярышының тантаналы ачылышына шушы авылда туып үскән Татарстан Республикасы спорт министрының беренче урынбасары Хәлил Шәйхетдинов та кайткан иде. Мәртәбәле кунаклар арасында Саба муниципаль районы башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов, Салаватның туганнары, дуслары урындагы җитәкчеләр дә бар. Аларны үзебезнекеләр белән бер рәттән күрше районнардан килгән көрәшче егетләр дә сәламләде. Министр урынбасары үз чыгышында "Бүген яшьлегемә кайткан сыман булдым. Без дә шушында көрәшеп Сезгә кулыгызга тоткан ак сөлгене ташламай, алга барырга ясын дигән теләген җиткерде. Инде сәбәпче булган Салават Гайнанов, ул спорт стасы шушы күрше авылдан, Кишеңар авылыннан Казан химстрой спорт комплексында шөгыльләнеп, зур дәрәҗәләргә ирешкән егетебез, республика күләмендә, Россия күләмендә, менә тәкъдирдә хәрәбезендә язылган кызганыч иртә безнең арабыздан китеп барды. Әле бүген тагын бер көрәшчебезне югалттык. Менә Мәхмүд Абый Тимерханов вафат булганнан нәҗирдә билгеләр хәзерге вакытта урыннары җәннәттә булсын, авыр туфраклары җиң урыннары җәннәттә булсын аларның. Инде менә монда Хәбир абый, Факи апалар менә шундый көрәшче батыр егетләр, матур кичле кызлар үстергәннәр. Аларга мин озын гомер, саулык, сәламәткә кул чабып рәхмәт әйтеп балалар шундый батыр җегет үстергәннәр өчен. Каты авырудан соң яшьли арабыздан киткән Салават Гайнанов хакында бик күп җылы сүзләр яңгырады. Мәрхүм истәлегенә 1 минутлык тынлык та игълан ителде. Якыннары исә җитәкчеләргә шундый турнир уздырганнары өчен тирән рәхмәтен белдерде. Без бик шат шушы авылда, үзенең туган авылында шушындый мероприятие үткәрелгән өчен. Нәрсә әйтә? Салаватның нишисең? Өмерсе бик кыска булды. Ходай Тәгалә шулай язганды. Biz аны бер вакытта да онытмыйбыз. Онытмабыз да. Бик зур рәхмәт сезгә шулай килгәнегез өчен. Исән-сау, сау булыгыз барыгыз да. Сәламәт булыгыз. Бик зур рәхмәт барыгыз өчен. Ачык шәхси турнир 2001-дән 2004 елга, аннан да яшьрәк егетләр арасында үтте. Баш хөкемдар Илфат Набиуллин иде. Бу көндә Олы Шыңар мәдәният йорты халык җанатарлар тавышыннан шаулап торды. Соңыннан үз категориясында җиңү яулаучыларга призлар тапшырылды. Узган елларның иң зур көрәш ярышы Байлар Сабасының спорт комплексында үтте. Саба таңнары призына уздырылучы турнирда быел районыбызның 200-га якын көрәшчесе келәмгә чыкты. Спорт комплекска көрәшчеләр 1 сәгать алдан җыела башлады. Берәүләр күнегүләр ясый, икенчеләр көндәшләре белән аралаша. Турнирны спортчылар көтеп ала һәм елдан-ел диярлек анда катнашучылар санының артуы күзәтелә. Күчмә кубок белән оештырылыр көрәш. Моңарча инде 3 ел рәттән җиңгән командага күчмә кубок кала торган иде. Быелгы елда без аны яңартырга булдык, чөнки инде ел дәвамындагы байтак һәм инде кубоктагы үзенчә заманы таләпләренә туры килмәйбез. Инде быелгы елда яңартырга булдык. Быелдан старт бирәбез яңадан шушы 3 еллык җиңүчегә калдыру исәбеннән күчмә кубокны. Ярышның тантаналы ачылышында Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннаханов һәм башка рәсми затлар катнашты. Татарстан көрәш федерациясының башкарма җитәкчесе, Рим көрәше буенча СССРның спорт мастеры Рауил Хайруллин Саба районында көрәш зур кылач белән үсә, яшьләр белән дә актив эш алып барыла, уңышлары сөендерә ди. Гомумән Саба районы менә 61 команда безнең катнаша ярышларда, 61 елгысы, әле ел беткәнче ул 70-тән дә артып китәр. Саба районы безнең унлыкта бара, һәр вакытта да. Зурлар арасында, яшьләр арасында да. Бу ярышка мин килдем инде, иң беренче рәхмәт бу ярышны оештырган хуҗаларга, чөнки алар ел сайын шушы районның Саба таңнары газетасы редакциясе үткәрә торган турнирга чакыралар һәм аны бик зур югарылыкта алар үткәрәләр. Менә мин көрәшчеләр белән дә, тренерлар белән дә сөйләшәм. Аларның һәммәсенең дә инде менә ничек тагында көрәшне җанландырырга, үстерергә һәм инде булган көрәшчеләребез Татарстан күләмендә һәм Россия күләмендә үсеп инде үзебезнең спорт мастерларын, Россиянең спорт мастерларын Саба районыннан чыккан үстерү буенча эшләр. Эшне бит аны иң беренче яратырга кирәк, көрәшне дә бу очракта яратырга кирәк. Көрәш ул бит җиңел төр түгел. Революция кадәр көрәш ул французский борьба иткән, безнең татар көрәшендә дә бабайларыбыз көрәшкән. Ул кергән бер
төр булып тяжелый атлетика менә штанга күтәргән спортсменда тяжелый атлет көрәшкән нидә тяжелый бер исем генә белән генә йөртелгән. Хәзер инде күп төрләргә ул бүленде һәм көрәшүче дә инде бик күп төрләргә бүленде. Менә безнең көрәшебез ул Россия күләмендә инде алдынгы дип әйтергә ярый. Татар халкының горурлыгы булган милли көрәшне үстерү, аны дөнья күләмендә танытуга соңгы елларда зур игътибар бирелә башлады. Көрәшчеләребез дөньяның төрле почмагында яхшы уеннар күрсәтеп, башка милләт халкын да татар көрәшенә гашыйк итте. Шушы көннәрдә генә Екатеринбургта булып үткән бәйгеләрдән соң 5 көрәшче егетебезгә Россиянең спорт мастеры исеме бирелде. Безнең Татарстаннан делегация кыргызларның Всемирный игры кочевников дип атала инде. Күчмә халыкларның дөнья күләм ярышлары дип атала. Без шунда үзебезнең көрәшчеләрне җыеп бардык. Һәм нәрсә дип әйтергә сынап торып шатланырга да мөмкин. 2 алтын медаль, 2 көмеш медаль һәм 6 бронза медаль алып кайттым. Ул ярышларда 66 илдән көрәшчеләр килгән һәм 13 төр көрәш буенча yarışlar buldu. Anda sumo da var, anda bütün Orta Azya halkları körəşi de var, Mongol körəşi, Koriya körəşi de var, Türkiye körəşi var, Türkler körəşi deyib aytganda. Qitaylar kelganlar idi, даже Kolumbiya, Ekvador, Madagaskar şekilli illerden de körəşçiler var idi. Bizim yigitler onların kubisi bilen 7 türdə körəşdiler, hem Менә әйткәнемчә, шундый медальләргә лаек булдылар. Келәмдә 13 командадан 200-гә якын асыл егет бил алышты. 60-65, 70-75, 80-85, 90, 100, 130 килограммга кадәр булган һәм 130 килограммнан артык авырлыктагы көрәшчеләр арасында киеренке ярыш көне дәвам итте. Үз авырлыгында призлы урын яулаган көрәшчеләр бүләкләнде. Команда исәбе буенча беренчелекне Измә командасы, икенчене Симетлеләр яулады. Шыңар командасы 3нче урында. Спорт яңалыкларына күзәтү ясауына дәвам итәбез. Узган шимбәдә Байлар Сабасының йөзү бассейнында яшь дельфин исеме астында егет һәм кызлар арасында йөзү ярышлары булып узды. Ярышка суда йөзү буенча иң оста 7 егет кызлар килгән. Ел дәвамында бассейнда йөзү үз эшенең остасы булган тренерлар кул астында шөгыльләнү нәтиҗәсендә әзерлек югары дәрәҗәдә. Җанатарларның күпчелеген спортчыларның әти-әниләре тәшкил итә. Бу көндә алар балаларына көч биреп, алар өчен борчылып утырды. Яшь йөзүчеләргә уңышлар теләргә Саба муниципаль районы башлыгы урынбасары Росих Закирҗанов, Саба йөзү бассейны җитәкчесе Рифат Хисамов килгән иде. Баш хөкемдар итеп тренер Гөлназ Сафина тәкъдим ителде. Ярышның категорияләренә килгәндә 2003-тән алып 2011 елга кадәр булган егет-кызлар тиешле ираклыкта куелган кагыйдәләргә нигезләнеп көч сынашты. Яшь дельфин йөзү ярышы җиңүчеләренә медаль, грамота, акчалата призлар тапшырылды. Атна информацион программасы шуның белән тамам. Эчке эшләр органнары хезмәткәрләрен иртәгә булачак бәйрәмнәре белән тагын бер кат тәбрик итәбез. Игез һәрвакыт ямьле, ризыклы булсын. Саулык, бәхетле тормыш, кичләрегезнең күңелле үтүен телибез.